Хәерле көн, дуслар. Бүген Туфан самаварында менә шундый затлы егетне чакырдык әле. Мөршидә күптән егетләр чакырганың юк дигәчтен бу хатаны төзәтергә булдым. Бүген бездә тарих фәннәре кандидаты, галим, дин галиме, әйме? Тарихчы гына диекме? Рәшит Амишев була. Рәшит әфәнде, менә катлаулы юл сайлагансыз, әйме? Тарих битендә ул үзегез беләсез, татар тарихы бигрәк тә. Ничегрәк килеп киттегез сез моңа? Яшьтән үк әзерләндегезме, балачактан үк, мәктәптән үк ничегрәк булды? Хәерле көн, хөрмәтле караучылар. Кызыклы тормыш юлын үтәргә насыйп булды, дәвам итә инде Аллага шөкер матур гына. Мәктәптә укыган елларда безнең тарих укытучысы бик әйбәт иде. Рифкат Хасанович ул үз эшенә бик бирелгән һәм шундый җан атып эшли торган кеше иде, аның кабинетында музей да бар иде. Бу кайда? Буа шәһәрендә инде. Мин шунда үстем, ул минем туган ягым. Һәм шул укытучының кешелекле булуы да, миңа ничектер җиңел бирелү дә ул тарих фәне, миңа шул фәнгә мәхәббәтне ачты инде. Шулай ук гаиләдә әби бабай да бар иде безнең, алар да шундый күп тарихи әйберләр сөйлиләр иде. Миңа шул кызык иде инде тыңларга, ишетергә. Шуның белән инде шушы укытучымның юлын сайладым инде. Буа мәдрәсәсен тәмамлагач, аннан соң Казан педагогик университетының тарих факультетына кердем. И шунда тарихны инде профессиональ укытучы буларак уже өйрәнә башладым. Укыган елларда шулай ук тагында яхшы укытучылар насыйп булды. Алар үзләренең яхшы үрнәге белән, теге укучыга игътибары белән шушы гыйлемгә мәхәббәтне көчәйтте инде. И фәнни эшләрне дә сайлаганда мин шул безнең татарлар тарихына, безнең Буа шәһәре тарихына бәйле, туган ягыма тарихына бәйле темаларны алдым. И дингә дә бәйле булган, чөнки теге икесе дә миңа якын. Шуңа инде иң беренче соңгы диплом эшем дә минем Буа шәһәренең мәчет, мәдрәсәләр тарихы турында иде. Ул шунда оригиналь зур хезмәт иде, озак архивларда утырырга, материаллар җыярга, олы кешеләр белән аралашырга туры килеп. И нәтиҗәдә шул дипломнан арсын китап итеп бастырып та чыгардым. И шуннан китте инде юл. Укытучылар җибәрделәр аспирантурага, Шуайбдин Марҗани исемендәге тарих институты, фән академиясының Казанда. Шунда инде университет шул аспирантураны шулай ук уңышлы тәмамлап, фәнни җитәкчем сәясәт фәннәре доктор Рафик Мөхәммәтшин җитәкчелегендә доктор диссертация яклап, шушы тарих фәннәре кандидаты булырга насыйп булды. Тоже темасы да инде дингә бәйле, татар муллаларының социаль тормышы Казан губернасында. Монда да синең мәдрәсәдә белем алуың да үз ролен уйнагандыр, әйме? Әйе, үзенә күрә. Теге әби бабайлар да, теге алар дини кешеләр инде, шуңа күрә шул юл шушы безнең тарихчыларыбыз күп, Аллага шөкер, минем юнәлешем шул дингә бәйле тарих татарларның. Менә мин сине тыңлап утырам һәм тарихчылар белән бит әңгәмәләр оештырган бар. Әйме, нишләптер менә безнең тарихчылар алар үз тарихын, үз авылларын әле читкәрәк куеп, ничектер башка глобаль иракларны итәләр. Ә син ничектер үз җирлегеңнән ерак китмәгәнсең, син беренче үз җирлегеңне өйрәнгәнсең. Бу менә алдан куелган максат идеме, ничегрәк? Шуннан да теге университетта укыганда да, аспирантурада да алар теге күбрәк шундый ираккарак темаларга китәләр, инде глобаль темалар карыйлар. Әмма миңа теге менә бүген көндә кирәкле булган, менә бүген кирәк булган тарих кызык. Бүген актуаль булган, әйме? Бүген актуаль, менә безнең җирлек белән бәйле булган. Чөнки без монда яшибез, без моннан беркая китмибез. Анда әллә кая китәсе юк. Үзебезнең туган җиребез, шуңа күрә бу җиргә файдалы булсак, тарихын өйрәнсәк һәм шуны башкаларга җиткезсәк, бу иң зур тарихчы буларак миссия үтәлгән була инде. Әлбәттә. И шуңа докторантурага кергәч, инде Казан федераль университетында да шул теманы дәвам итеп, теге уже глобальрәк татар имамнарын гомумән тормышын безнең Идел буенда алдым. Ул да шулай ук безнең хәзерге җирлеккә, көндәлеккә файдалы тема. И күп шәхесләр ачылды инде. Менә бу Буа җирлеге ул ничектер бәрәкәтле, әйме? Намоленный дип әйтикме, русча электән анда шундый бөек дин эшлекләр эшләгән. Менә шуның берсе Нургали Хасанов, әйме? Сез аның турында китапта әзерләдегез. Мин теге белгеч түгел, әлбәттә, әмма ләкин Нургали Хасанов ул теге
Ятим була бит беренче. Шуннан менә ятимлектә калса, әгәр дә ки үзен үстермәсә, укымаса, ул инде төшеп калган булыр. Әмма ләкин ул шул бала чактан аңлап, аңар инде ярдәм иткәннәр дин эшлеклеләре. Менә монда мин әйтеп китәсем килә. Без еш кына Тукайны искә алганда, менә муллалардан көлгән, менә фәлән, менә шулай дип әйтәбез, име? Муллаларның ничектер искелек калдыгы итеп нитәбез. Әмма ләкин менә шушы кешеләр чит илләргә барып белем алганнар 19-нчы гасырларда ук, әйме? Әле аңа кадәр дә. Һәм менә үзебез арабыздан чыккан кеше бит инде, әллә каяда түгел, әллә каяда тәрбияләнмәгән. Әллә нинди корольләр белән очрашып, шунда үз фикерләрен курыкмыйча әйтә алган кешеләр бит алар. Менә бу нәкъ менә шуншы кешеләрне без дәреслекләргә кертеп, миңа калса, без өйрәнергә тиеш. Без әллә кемне өйрәнергә түгел, беренче менә шуларны өйрәнергә тиештер дип беләм. Бу бит инде турыдан-туры безнең бабаларыбыз дигән сүз. Менә ничегрәк килеп эләктегез бу кешегә, шул турыда да сез әйтеп китегез әле. Чыннан да Нургали Хасанов татар халкының мәшһүр бер геройы, дин галиме, мәгърифәтчесе. Ул шактый еллар Буа мәдрәсәсен җитәкләгән һәм 1919 елга кадәр бик күп татарның күренекле шәхесләрен әзерләп чыгарган. Һәм дә инде дәүләт Николай II император тарафыннан да Османлы дәүләте султаны Абдулхамид II тарафыннан да зур орден медальләр алган, шундый теге дөнья күләм шәхес инде. Совет чорында билгеле, дин әһелләре инде алар күбесен онытырга тырыштылар, дәүләт шундай сәясәт алып барды, дин булмасын өчен, халыкның хәтереннән бетерер өчен тырышты. Һәм шул чорда инде югалып онытылып калган шәхес иде. Шушы университетта укыганда инде диплом эшен язганда, бу мәчетләр, мәдрәсәләр тарихы хакында ялгыш кына шул кеше килеп чыкты, әкрен генә шул чынраклы рәвештә. Иң кызыгы, бабайлар сөйләде инде, менә шундый шәхес бар, менә аның кабере дип күрсәтеп. Аннан соң материал юк, бер нәрсә юк. Шул башта кабер ташын укыдык, аннан бераз материал чыкты. Аннан соң инде тагын эзләнә, газеталар, архивларда ниләрдә шулай туплана. Шулай китап чыгартып биографиясында, әйме? Булып чыкты инде. Бусы инде башта китап буларак әз генә өлешкергән мәдрәсә тарихында ул шәхес яктыртылды инде. Аннан соң инде Казан федераль университетында эшләгән вакытта андагы җитәкче Рамил Равилович Хайрудинов тоже буа кешесе. Ул да әйдә бу теманы теге кирәк булып әйдә эшлә дигән формада ул миңа теге ярдәм иткәч, шул докторантурада укыганда инде параллельно теге доктор диссертациясе белән бергә шушы Нургали Хасановның да тормыш юлын тирәнрәк иҗатын, әсәрләрен тәрҗемә итеп, шундый бик киң иттереп өйрәнергә насыйп булды. 5 ел хезмәт нәтиҗәсендә шулай үзлекле рәвештә шундый калын китап 100 артык килеп чыкты. И шулай ук документаль фильм төшердек, русча һәм татарча. YouTube каналларында урнашкан дип беләм мин. Татарский богослов Нургали Хасанов дип аталып, карагыз, бик кызыклы шундый шәхес. Давамчылары калды микән, менә аларны эзләп таба алдыңмы, ничегрәк? Совет чорында инде аларның балаларын үтергәннәр 37 елны. Нәселеннән калган шушы балалар инде алар буада эш бирмичә, йорт бирмичә, йортларын тартып алган балалар бит инде. Алар инде мәҗбүр булганнар чит төбәкләргә китәргә, менә берлеш. Исемнәрен, фамилияларын үзгәртәләрне күп очрактайм. И берлеше Чаллыда, берлеше Мәскәүдә шулай яшәп инде, берлеше Урта Азиядә. Шундый итеп. Элемтәгә кирдегез, әйме? Алар инде күп материал алып булды, мин дә алардан алдым. Ул яшьтә инде алар теге бик шатланып, теге рәхмәт укып инде шундый торалар. Аллаһка шөкер. Эшләгән эш нәтиҗәсе бар инде. Рәшит әфәнде, аннары мин беләм, син әле нидәләрдә ясыйсың, әйме? Шәҗәрәләрдә. Аллаһка шөкер. Менә ул хәзер шәҗәрә темасы актуальләшеп китте бит әле яшьләрдә дә. Менә син безгә теге этаплап, урысча әйткәндә этаплап аңлат әле. Ни өчен менә яшьләр үзләренең нәсел агачын белергә тиеш? Һәм өйрәнергә теләгән кешеләр нәрсәдән эшне башларга тиеш? Менә ничектер лайфхаклар белән сөйләп үтәле безгә. Яхшы. Инде мәгълүм булганча, тарих ул бик мөһим фән. Тарихын белгән кеше, үткәнен белгән кеше киләчәгенә ышанычлы, теге куркмыйча атлый һәм зуррак уңышларга ирешә. Шуңа күрә әти-әниләребезнең үткән юлын, әби-бабайларыбызның яшәгән тормышларын әгәр без яхшырак белсәк, без инде теге аларга карата тагын да мәхәббәтебез, хөрмәтебез артачак. Һәм алардан күчкән бөтен сәләтләр, ниләр бездә инде яхшырак ачылачак. Шуңа да җиргә дә ныграк басып йөрергә мөмкинлек туачак, әйме? Мин бит менә шул нәселдән дип, әйме, күкрәк киреп. Аннан соң үзеңнең без теге карыйбыз башка гаиләләргә. Алар нинди теге әйбәт яшиләр, алар дәрәҗәле кебек күренә инде.
үзебезнекен кадерен белмибез. Үзебезнең тормыш юлны язсак, әти-әнинекен, әби-байларныкын, менә шул аларның биографияларын белеп, шуны бер китап итеп туплап, аны ничектер калдырсак, өйрәнсәк инде, безнең үзебезгә карата горурлык хисе артачак һәм бездә бит алардан да әле яхшырак дип теге шундый бер нәтиҗә чыгар. Шундый үзеңә карата хөрмәтең артачак. Әле бит әле ул үзеңнән килгән балаларыңа, оныкларыңа менә дигән бүләк тә. Искитерлек, анардан да зур бүләк кала алмый инде. Бездән соң менә без китеп барабыз, бу дөньяда сәбез кала. Шул каберебез кала, язып калдырган бер эшебез була инде. Ярар, әйдә балалар калса яхшы инде, Алла берсә. Шуның белән менә бу бик кыйммәтле бүләк инде. Теге аны булдыра алган кеше инде, ясый алган кеше, язган кеше бик молодец. Аны инде бик хөрмәтләп искә алачаклар, балыклары. Менә теләгән кеше, кайы бер кеше сабыр инде, бөтен кеше дә сезнең кебек белемле сабырда түгел. Ансына икенче сорауда җавап бирсез. Менә нәрсәдән башларга кирәк? Мәсәлән, безне хәзер берәү карады да, нәрсәдән башлыйм икән дисә, нәрсәдән башларга тиеш ул эшне? Иң гадие, һәрбер кеше үзе китап яза ала. Шушы китап инде менә мин сөйләгән шушы нәселегезнең тарихын яза аласыз. Ул кичкенә нәзик китап та булырга мөмкин инде, бөтенесе калын яза алмас. Шуңа күрә иң беренче үзеңнең биографияңны язасың, тулы иттереп. Исем, фамилия, кая туган, ничә, кайсы вакытта, кайсы җирдә. Китәсең инде мәктәп еллары, университет һәм эшләгән еллар һәм күпме синең гомерең бар, шуны тулысынча ваклап язасың инде. Бусы бер, аннан соң синең әтиең бар, әниең бар, аларның тормышларын тулысынча язасың, алардан сорашып. Алар киткән булса инде, аларның якыннары бар бит инде, белгән кешеләр, алар. Аннан соң инде әби, бабайлар бар, аларның тулы биографияларын язасың. Күпме булдыра аласың, шуның кадәр теге максималь рәвештә тулы итеп язарга. Монда да бөтен туганнарны нитәсең инде, кызгытып аласың. Бөтен хатирәләрен сорашып. Һәм бу үзенә күрә берләшү дә бит инде. Бу искитәргә әйбер, бу иң кирәкле әйбер. Һәм параллельно инде шунда аларның фотографияларын куясың, теге гаилә фотолары, шулай документлар, анда ниндидер медаль, орден алган, аттестат алган, диплом алган, тутырып бар, ул бит инде кәгазь чыдый, аңа тутырырга. Колындырак апшит титрат алырга кирәк. Компьютерда җыясыз да рәхәтләнеп. И шулай итеп, менә максималь шуларны эшлисез инде. Әби, бабай, дәвәт, ул тирәнрәк мөмкин була, шуңа кадәр язасыз. Булган шәҗәрәне төзисез инде, үзегездән китә торган менә шушы теге схеманы. Яннан соң калганына инде, әгәр сезнең теге архивта утырырга мөмкинлегегез юк инде, бирәсез специалистка заказ. Без инде сезгә шул алдагы буыннарны, кемнәр булган икән, табып бирәбез. И шулай итеп инде сез билгеле архивта аларның теге биографиялары юк анда исемнәре генә, бәлки үлгән, туган даталары. Метрикәләрендә сакланган язулар, ләкин анда бит менә мулла язуларында әбигез кияүгә чыкканда ничә ястык белән килгән әйме бирмә. Мөмкин шундый документлар табырга, ул шулай чираклар эштә чирап куя, кызга әйберләр. Анда зур кешедә булып куйра мөмкин нәселдә, аның архивта материалы сакланырга мөмкин. Сез менә үзегезнең нәселегезне өйрәндегез инде, яме? Ничә буынга кадәр төшеп җиттегез? 7 буынны алдым инде. Шуның белән хәзер тагын да эзләнү бара инде. Алла берсә. Исәбегез ничә буынга кадәр төшәргә? Насыйп була инде теге. Тирәнрәк төшеп була, билгеле 1600 елларга кадәр төшеп була. Тырышып булса инде. 1600. Бу бит инде Чутли Иван Грозный чорына җитәбез дигән сүз. Мөмкин, әгәр шуны теге хезмәт куйсаң инде, ул бик вакыт ала инде анда әйбер. Ул документларны сез кайсы архивлардан җыясыз дип әйтик? Безнең шул Казан, Татарстан буенча районнарның архивы инде Казанда саклана, милли дәүләт архивы. Әгәр Сембер, Чувашия, менә татар авыллары кая бар, һәрбер төбәкнең үз архивы бар, үзәкләшкән. Шунда барып инде метрик кәгазьләр карап табып була инде шулай. Бик катлаулы хезмәт, бу сөйләгәндә генә җиңел, әйме? Хотя бы менә монысын эшләгез, нәрсә булдыра аласыз. Теге тирәненә кертмичә, ул бит инде саклана архивта, беркая югалмый. Менә хәзергесен илгәргә кирәк. Әби бабайлар сәлегә исән, әти-әниләр сәлегә исән, шуны илгәреп калыгыз, иренмичә утырып языгыз. Хылкы нинди, яраткан шөгыльләре, яраткан анда эшләре, хобби нәрсә була. Бөтенесен теге ваклап языгыз, чөнки ул бит нәселдән күчә бөтен әйбер. Шул ук аларның язмышы барып сезнең нәселдә кабатланачак, язмышта, тормышта. Шуңа күрә теге
Хәтта ки кеше бит үзен таба алмый, монда укый, тегендә укый, һаман таба алмый үзенең теге урынын тормышта. Әби бабайлар тормышын карыйсың, нәрсә белән шөгыльләнгән. Моның белән, бу сәләт бит миндә дә бар дип. Сез уже ныграк ябышасыз. Менә бу күпмедер дәрәҗәдә балаларны тәрбияләгәндә дә ярдәмлек бит, әйме? Кой бер вакытта мәктәпне тамамлагандамы, яисә инде укыгандамы, әле мәктәптә менә бала бәргәләнә, кая барырга белми, үзендәге сәләтне ачып бетерә алмый. Аны әти-әнисе дә ярдәм күрсәтмәскә мөмкин, әйме? Әти-әнисе дә белеп бетермәскә мөмкин. Әмма ләкин менә сез әйттегез бит, кабатлана язмышлары. Менә шуның өчен дә бу кирәк әйбер, ничек дип әйтим инде, психологический тонкостьлары да бар инде, тарих дип кенә карарга түгел. Күп очракта бит инде искелек, әби бабай сүзе игътибар итмибез, әмма ләкин бу кешенең үзенең язмышында да мөһим роль һәм ниндидер кискен бурышлар уйнарга мөмкин, әйме? Әйбәт, дөрес әйтәсез, Мөршидә ханым. Чыннан да бүгенге көндә психология фәне бик киң популярлашты. Һәрбер кеше үзен яхшыртмакчы була, тормышын яхшыртмакчы була. Әле акчалар түләп психологка йөриләр бит, әйме? Шулай инде, ул нишләсен инде, теге тормышын яхшыртасы килә бит, бәхетлерәк буласы килә. И психологлар да иң беренче нәрсәдән башлый, шул әти-әни белән мөнәсәбәтне, әби бабайлар шушы нәселне тикшерүдән башлый инде. Һәм инде андагы бөтен әйбер инде шушы үзеңнең нәселеңә карата яхшы мөнәсәбәттә булсаң, шулай итеп язып китапларда вообще саклап язып та калдырсаң, синең ул арттагы эшләрең инде яхшыра, психологик халәтең, сәламәтлегең арта инде. Ничектер иман килә дип әйтик инде менә шул ирак. Теге сила рода дигән әйбер бар. Ул шушы нәселеңне язып беркетеп калдырсаң, аларга теге дугалар кылып, нинди изгелекләр эшләсәң, алар өчен, әби байларның рухлары өчен, әти-әниләр өчен, синең инде көчең артачак, теге нәселдән күчә торган энергия көчәячәк дип аңлаталар психологлар. Шуңа күрә бу бик мөһим. Руслар әйтмешли поток китәчәк инде аннары. Җиңелрәк яшәргә булачак инде аннары теге. Менә минем бирәсем килә, үзегезнең нәселне өйрәнгәндә нинди кызыклы ниләргә, фактларга юлыктыгыз, булдымы шундый фактлар? Мин инде үземнең теге 4 буынны инде тулысынча яздым, мен биографиялар калган, анда исемнәр генә инде белеп булмый. Шуңа күрә менә шушы үземнекен язганда инде бигрәк тә әти-әниләрнең тормышын язганда, нинди юл үткәннәр, алар нинди зур эшләр эшләгәннәр, искитәрлек, әби бабайлар ничек яшәгәннәр, аларның теге элек авыррак тормышта яшәгәннәрдер, син әйткәндә. Алар сугышны да, ачлыкны да күргәннәр, йортсыз, җирсез дә теге янган, иткән, бик нужа белән яшәгәннәр инде. Шуларны алар үткәннәр, и без инде Аллаһка шөкер бик матур яшибез. Алар белән чагыштырганда без патшалар кебек яшибез. И аларның нинди генә авыр сынауга карамастан, алар чыдам булганнар, и теге тормышның ямын күреп яши белгәннәр, и шуңа күрә без яшибез бүгенге көндә. Нәселегездә муллалар булмаганмы? Минем ике якта да муллалар, шуңа күрә теге укымышлы кешеләр, шуңа видимо мин дә шундый укырга, гыйлемгә, китапка мәхәббәтле тартыласыз. Мин беләм, менә кайбер ниләрне, авыл тарихларын язганда, име кешеләрнең шәҗәрәләренә дә кирип китәсең бит инде, шул вакытта әби патшага язган хатлар саклана, менә шундый фактлар очрыймы? Кемнеңдер бабасы менә әби патшага язган, менә шундый. Бик кызык, андай бер очрый, әлбәттә. Шуңа күрә бар гаилә архивы дигән әйбер, теге нидер справка, мында хатмы, нидер документмы, фотографиямы, һәрберсен сакларга кирәк. Димәк, аны теге кадр кеше үлеп китә, бәргә түгел, җыеп барырга кирәк. Ул кирәге чыгачак, менә билгеле инде шундый китап рәвешенә китереп, эшенә җиткезгәнче аны сакларга кирәк. Менә бу һәрбер нәсел тарихы бит инде ул тулаем алганда, ул бит шул ук татар милләтенең тарихы дигән сүз, әйме? Ул менә шул нәселләрдән җыела зур тарихта. Аннары минем бер глобальныйрак дип әйтим инде сорау бирәсем килә. Бер ара без бит инде кайнашып алдык бердәм тарих дәреслеге әзерләү турында. Монда журналист буларак сораштырулар да үткәрергә туры килде. Менә ни дәрәҗәдә теге милли халыкларга аның зыяны, тегесе, монсы, менә шул турыда да әйтеп китәле. Бу дәреслек миңа калса хәзер эшләнде кебек инде. Шулай да менә шундый шартларда да ничектер менә татар тарихын өйрәнү мөмкинлеге бармы бездә? Шулай дип бирим әле сорауны. Глобаль әйткәндә инде һәрбер дәүләт үзенең тарихын үз халкына өйрәттерергә тырыша. Нинди генә специальностьны алсагыз да, анда шул дәүләтнең тарихы бар. Һәм
бу нәрсә өчен эшләнә инде халык үзенең дәүләтенә карата, туган җиренә карата мәхәббәте артсын өчен инде. Чөнки бер дәүләт тә башка дәүләттән начар түгел, һәрберсенең үз юлы, үз тормышы. Ләкин менә еш кына шулай татарларны гаеплиләр, нишләптер татар балалары үзләренең тарихын белми дип. Башка төрки халыкларда мин еш ишетәм шул фикерне. Нишләптер татарлар үз тарихын белмиләр диләр алар. Ну, билгеле, теге без яулап алынган халык инде, теге Россия составына кергән халык һәм шул сәясәткә дә бәйле инде ул теге халыкның гомумән дөнья күләм шундай бер бара, кешенең теге традициялардан, тарихтан ерак айталар да, ул кеше белән анасын җиңел идарә итеп була. Теләсә нинди товарны сатып була. Кешегә әйләнделәр. Шуңа күрә бу гомумән дөнья күләм шундай теге проблема инде, традициядан, тарихтан кешене читләштерү, шундай теге уен көлке, теге минимальный теге примитив әйбер белән тормыш белән яшәсен и нинди товарны алырга телиш, теге безнең товарларны алсын, эшләсен, бушлай безгә, минималь акчага дип. Шундай юнәлеш идеология бара ул дөнья күләм. Менә шуларны читләтеп үтәр өчен менә ниндирәк фикерләр җиткерер идең син? Билгеле, акыллы кешеләр үз балаларына теге традицияларга карата мәхәббәт, тарихына, үз үткәненә карата тәрбиялиләр, чөнки гаиләдән үк килә инде ул. Андый балалар тормышта чыдамрак, шундый кыйблалы, нык үз фикерле, стерженле була. Һәм андый кешеләрдән күп теге эшмәкәрләр дә чыга, үз теге тормышта иреклерәк яшәүче кешеләр килеп чыга. Теге буйсынып үз дәрәҗәсен белә торган. Үз дәрәҗәсен белә торган. Моның өчен билгеле шундый үзаң мөһим, үзен белү, тарихны белү, әти-әниләрнең тормышларын, һәм инде үз милләтеңнең тарихын белү, һәм үзеңнең теге туган җиреңнең тарихын белү һәм шуңа файдалы булу. Менә нинди китаплар укырга киңәш итәр идегез яшьләргә, менә нинди авторларны? Без укуны шул Султанбековның История Татарстан тарихы дигән китабына башлаган, мәктәп елларында укылган гына китап. Шуны шактый теге күп белемнәр алынды аннан. Шулай Фахрутдинов һәм башка авторларның теге китаплары бар Татарстан тарихы буенча. Әгәр без татар икән, үз тарихыбызны белер өчен бүгенге көндә зур мөмкинлекләр бар. Калын китап, 7 томлыкта татарлар тарихы бар, кичкенә вак китаплар да бар. Кичкенәдән башлыйганды, потому что чөнки зур китап куркытып җибәрә. Шулай. Ну, фильмнар да бар, татарлар тарихы буенча бик күп материал бүгенге көндә лашкы. Без даже Россиядә башка халыкларга караганда иң тарихы өйрәнелгән, иң шундый теге белемле, абруйлы халык инде. Ул яктан бездә тарихчылар да күбрәк башкорт халкына караганда да һәм башка Россия халыкларына караганда да. И шушы тарихыбызны, милли тарихыбызны белсәк инде, башка тарихларны да уже өйрәнү җиңелрәк инде. Россия эчендә без яшибез инде, билгеле үзебезнең теге дәүләт тарихында, Россия тарихында белергә аңлашу, гомуми теге тирәнтен белү турында сүз бар, гомуми интеллектуаль теге белем дәрәҗәсе булырга тиеш, аңлап яшәр өчен, башка чит илгә кызыкмыйча аларның тарихларына, культурасына үзеңнекен үстереп, кадерен белеп, шулай матур бәхет яшәр өчен бу бер форсат. Менә карагыз әле, тарихчылар күп дидегез, әйме Россиядә шулай да әле алар җитешеп бетми. Яшьләр турында сорыйсым килә, менә яшьләр киләме бу тарих өлкәсенә, ничегрәк? Кызганычка каршы, бүгенге көндә гуманитар фәннәр бераз авырлык кичерә инде, чөнки менә аның сәбәбе нәрсәдә икән? Фәнгә теге дәүләт тарафыннан инде акчалар бик әз бүленә. Шуңа да инде безнең тарихчыларыбыз карасак, алар күп солы яшьтә. Әле алар барыла шөкер шатланабыз алар булганга. Теге совет чорында үз дәүләт күпмедер ярдәм иткән, шуңа күрә ул фән үскән, тарих фәне инде галимнәр күп килеп чыккан. Бүгенге чорда инде ул юнәлештә бик авыррак бара инде. Мисал, аспирантурага син кирсәң дә, анда минимальный теге стипендиясе, син үзеңә хисабыңа йөргә тиеш, язарга тиеш, докторантурада гомумән син үзең түләргә тиеш укыган өчен. Шундай теге дәүләт программалары юкмы менә өметле яшьләргә карата, аннан хәбәрдар түгелмесез? Мин шул темада теге яшәгән кеше инде булса алган булыр идем ул. Димәк, юк, әйме. Шуңа күрә теге рәхмәт булышкан кешеләргә, әтинләргә, шул теге әйдә буласы булдырасың дип теге поддержать иткән кешеләргә, шуңа күрә яраткан күбрәк альтруистлар инде, үз шушы фәнен яратып эшләгән кешеләр. Янарсың шул үз өлкәсендә специалист булгач, аннан килеп чыга нишалар, кайсыдан акча эшләп була инде уже. Теге коммерческий юлда, менә мисал, мин уже 10 елдан артык укыттым, башта мәктәптә 7 ел, аннан университетта, шунда университетта эшләдем дә, өлкән фәнни хезмәткәр булып.
и ул теге нишаларны уздым инде аңладым. И специалист булгач уже таптым үземә ул ниша тарих буенча менә кешеләргә гаилә тарихлары, нәсел тарихлары заказга ним Казан буенча, Татарстан буенча экскурсиялар үткәрәм эксклюзив. Шуңа күрә лекциялар белән чыгыш ясыйм. Шундый бер белемне файдаланасың име. Ул бит инде алган белем, име акча түләп алган белем, ул сиңа акча китергә тиеш тә бит. Алайса безнең гади халыкта да, аннары җитәкчелектә дә шундый әйбер бар. Китап чыгардың, бушлай өлеш. Нәрсәдер эшләдең, бушлай үткәр. Ул бит инде алай булмый, җәмәгать теге кеше һава белән туклана алмый. Менә шундый әйбер бар, әйме? Ну, билгеле башта теге син специалист булганчы, кишле специалист булганчы, сиңа күпмедер бушлай эшләр тур киләчәк, теге иле аз акчага. Ул бөтен өлкәдә шулай, журналистикада да шулай. Табиб булсаң да син теге күпмедер ана дәүләт шифаханәсендә анда эшләргә тиеш, пока тәҗрибә җыеп, белгеч булгач, аннан инде табасың. Тәҗрибә туплыйсың дип акчасын да бирмиләр әле аның, әйме? Ие. Үзеңнән алмасалар. Менә бу китапларыгыз турында да сөйләшеп китик әле. Ахун турында менә монда бар, әйме? Ие, менә бу яңа китап әзерләнеп килә. Бусы заказга язылды, Аллаһка шөкер, Абдусамат Ахун дигән бик зур дин әһле булган, бу Атбәгәннең шундый лидерлары, дин әһелләренең булган үз чорында, революция 1928 елга кадәр яшәгән. Субханалла. Демәк, Совет чорында эләккән, шундый дингә каршы сәясәткә дә бик теге динне саклар өчен хезмәт куйган уникаль шәхес. Шулай ук орденнар алган теге дәүләт тарафыннан. Ну, Николай II-дән инде ул заманда революция кадәр алар бик күп хезмәт куйган. Халык өчен дә, татар милләте өчен, и дәүләт өчен дә теге иминлекне саклар өчен фитнәләр, революция чорны шул фитнәләргә халыкны кертмәстән инде саклап калган. Шундый бик уникаль шәхес. Үлеме ничегрәк булган? Үлеме теге 63 яшендә үлеп китә инде. Соңгы 10 елын ул бик теге Совет хөкүмәтенең дингә каршы сәясәтенә каршы ничек мөмкинлек бар, шуңа кадәр теге ул сәясәтне үткәртмәс өчен тырышкан инде. Анда бит налоглар да куялар имамнарга, төрле пропаганда тотына, динне мыскыллау нитү, ул шул чорда инде теге язып, нитеп, каршы төшеп, аннан соң әле теге төрмәләрдә утырып, төрмәгә дә эләгә ул, аны Совет хөкүмәтен төрлечә дәрәҗәсен должностеннан мөхтәсиб должностеннан төшермәкче була. Ләкин халык җыелып, юк, безгә кирәк, безнең лидер, аны янәдән куеп шул формада бик авторитетный зур кеше булган. Һәм инде иң кызыгы дәүләт төрлечә аны теге төшерергә тырышкан, дәрәҗәсен бетерергә Совет хөкүмәте инде. И ахыр чиктә 28 елны ул теге кинәт авырып китеп вафат була инде. Әле дә ничек түзгән дигән? 29 елны уже ата башлыйлар. Анда чөнки күршесендә генә Тәтеш кантоны, Язы шулай ук мөхтәсибе, җитәкчесе, лидеры, аны инде гомумән ул шуны алып чыгалар да атып үтерәләр теге. Моңа да шундый ук язмыш чыраган була, но моны вакытында үзе үлеп китә, и авылда аның кабере шул Бикмураз авылында ул күмелгән бу арайны. И шундагы кешеләр имамы инде бигрәк тә халыкны җыеп, әйдә безгә китап кирәк, бу шәхесне белдерергә кирәк, безгә героебыз бит бу дип, алар инде заказ бирделәр, и Аллаһка шөкер, шул бик әйбәт, яхшы бер китап чыга, Алла белсә, аннан таныштырырбыз ул китап белән дә. Бүгенге типографиядә. Менә монысы нинди? Без тагын бер зур проект инде, тарихка бәйле, бит инде туган ягны яратабыз, бит инде Татарстаныбыз иң матур җир. Теге төрле илләрдә булып яга туры килде, хәтта ки бер ара Төркиядә, Истанбулда яшәп аларга туры килде. Ну, хыялым бар иде. И шунда безнең Татарстаннан да матур җир юк инде. Шундый яхшы җирдә яшибез, искитәрлек байлыгыбыз да күп, культурабыз да әйбәт, и кешеләре дә шундый матур, ягымлы. Җитәкчеләребез дә бик әйбәт, Аллаһка шөкер, бик яхшы җирдә яшибез. И шуңа күрә Татарстанга теге файдалы күбрәк буласы килә, һәм бигрәк тә үзем яшәгән җиргә инде. Үзем мин Буа шәһәрендә яшәгән, и шунда үстем инде Буа шәһәрендә, и шунда бар борынгы зират, татар зираты. Анда күмелгән инде борынгы шәхесләр. Иң борынгы зират, менә иң борынгы кабер кайсы гасырга карый? Шул Болгар чоры инде безнең Болгарда менә саклана күпме кабер ташлары борынгы, аннан соң инде Алтунурда чорына бәйле тарихи шундый кабер ташлары бар. Ташлар әле укырлык инде. Укырлык бар. Аларны реставрация ясыйлармы, ничек? Алар билгеле инде хәзер аларның саны кимгәннән кими бара, чөнки теге, ну, таш бит инде бар, туза. Яңгыры бар, ни бар, аннан соң кешеләр дә бик теге кадерләп бетермиләр, аңлап бетермиләр бу тарихның мөһим икәнен. Һәм безнең Буада шундый борынгы зират бар, ул зиратта 200 елдан артык
шушы чор белән бәйле кабер ташлар бар. Кайдыр 150дән артык 200ләп таш. Алар һәрберсе өйрәнелгән. Алар шул галимнәр чакырып, үзем дә катнашып, без экспедиция үткәреп, шушы кабер ташларын инде өйрәндек. Һәм ул шул бер җирдәрәк җыелган бу аның бер урындарак янда күмелгән инде 15ләп бик шундый дәрәҗәле зыялы галимнәр, ишаннар, меценатлар революция кадәргә бу аның шундый элитс күмелгән урын. Шушы урын юкка чыкмасын өчен анда кешеләр янәдән күммәсеннәр, ул ташлар ята бит инде алар, бастырып куябыз да ул җил белән танауы кирәк теге яхшы итеп аны калдырырга, ясарга. Шулай итеп махсус проект ясадым инде. Буа шәһәрнең борынгы татар зираты дигән шундый мемориаль комплексны төзик дигән шундый проект яздым. Аны инде дәлилләп, аңлатып, бунда инде тарихчылар да бу эшнең әйбәт икәнен аңлаттылар. Теге шуннан да бу проект теге үтте инде тикшерү дә. Шуннан соң инде муфти Камил хәзрәт килеп күрде бу тарихи урынны. Анда Нургали Хасанов та күмелгән шул урында, һәм башка галимнәр дә. Яннан соң инде район җитәкчеләренә дә ничә тапкыр чыгып, алар да килеп карады бу урынны. Быел инде Аллаһка шөкер, районыбыз бу район җитәкчесе Ранис Мартинов әйдәгез эшлик дип муфти Камил хәзрәт хәйр фатихасын биреп, шушы урынны без тотып алдык, шушылай таш белән 40 метрга 40 метр шу тарихи урын. Анда хәзер инде эшке ягында төзекләндерү эшләре бар, юл салыначак, шушы муллаларның, галимнәрнең каберләре теге бераз кирпич белән күтәртелеп шулай аерылып куячак. Тәртипкә китерәсен. Һәм инде бу үзенә күрә Буа районында теге нидә була бит инде, туристик бер маршрут, димме? Бер зиярат кыла торган, шундый дога кыла торган бер шундый тарихны барып күрә торган урын булачак инде. Шулай итеп инде тотып алынды Аллаһка шөкер. Тарих шушы кабер ташлары алмастан безнең инде буаның традициясе бар. Шулай итеп ташларны бездә инде кирпичкә утыртканнар элегелектән. Бу ташларны да инде шулай итеп таш кирпечләргә утыртып шул эшләрне эшлисе, аннан соң стендлар куясы бар. Информационный. Субханалла, бик изге эшендә әйме? Бик зур эшендә. Аңлаган кеше өчен ул нарсын калачак бит, васырларга калачак. Шуны бер ясап куйсак, аннары кунаклар килсә дә килеп күрсәтергә, менә без монда кемнәр күмелгән дип теге. Ул бит горурлык хисе бирә район өчен. Рәхмәт җитәкчеләргә, аңлап алдылар. Безнең шул якташлык җәмгыяте дә бар. Аңлата да белгәнсездер инде. 5 ел йөрдек инде, тырыштык 5 ел. Субханалла. Достучались, Аллаһка шөкер. Дугалар да күп кылынды инде, шул Аллаһка шөкер. Яхшы кешеләр дә күп дуга кылды, аларның шул ярдәмнәре белән. Теге кешенең бит сүзе дә кирәк, була дип әйтү дә җитәр шулай. Булдырасыз дип әйдәгез дип. Аяк чалмыйча тору да бик зур ярдәм. Күп очракта. Бик дөрес. Менә Казанга кайтып төшик әле. Казанда да бит инде син яшь кунак, экскурсиялар оештырып торасың. Үзем Казанда яшим инде, шул буа кайтып шул эшләрне башкарырга тырышам инде, файда китерәсе килә бит туган якка. Менә Казан турында да кызыклы мәгълүматлар ишетәсе килә. Нәрсәләргә игътибар итәрсең менә экскурсиялар үткәргәндә һәм гомумән кемнәр мөрәҗәгать итә сиңа? Читтән килгән кешеләрме, казанлылар үзләреме? Аллаһка шөкер, Татарстаныбыз, гомумән Казан шәһәре бигрәк тә инде ул бик шундый туристик үзәкләрнең берсенә әйләнде Россиядә. Соңгы елларда бигрәк тә күп киләләр, әйме? Аллаһка шөкер. Париж дип беләләрдерме? Шулай бит. Шуннан да матур бит, төзек юллар, шундый кләш йөзле халык, шундый барсы да кер, шундый Аллаһка шөкер матур мул яшиләр. Карарлык җирләребез дә бар, архитектурасы да, культурасы да яхшы. Шундый бик күркәм җир инде, Аллаһка шөкер. Шуңа да инде Мәскәүдән күп киләләр, төрле Россиянең шәһәрләреннән киләләр. Алар инде шылтыратып, экскурсиялар оештыргызалар дип, без аларга шул анда обзорный Казанны күрсәтәбез, тарихи җирләрне. Аннан соң инде җирле кешеләргә инде кирәк теге үзләре күрмәгән җирләрне күрсәтәбез. Мисал өчен мин яратам инде Казанның теге дингә бәйле тарихын сөйләргә, мәчетләре тарихын, анда теге алар анда барып та басмыйм. Ул шул экскурсиягә йөргәндә ул ачып күрсәтсә, менә бу бинамы шулай, әйдә кирип карыйк дип, кирип карап кешедә инде бүтән төрле тәэсирләр белән. Неужели бездә шундый нәрсә бар икән дип Казанда дип шулай гаҗәпләнәләр инде. Мәгълүмат бирәсез, әйме? Ул бит бина тора, аны аңлап булмый, янына узып китәсең, аңлашылмый. Тарихын сөйләсәң, ул теге бина җанланып китә, теге кешедә ул кара нинди бина, монда кемнәр эшләгән, нинди шәхесләр булган дип бер искитәрлек әйбер инде. Менә шул әйберләр бит инде безнең мәктәп яшеннән кирәк, әйме? Менә сезгә бәлкем үзегезнең чыккан бардыр, бәлкем Мәгариф министрлыгы үзе чыккан бардыр. Менә шундый үткәрмиләрме? Хәзер бит инде яшенен батырын түгел, татар теле дәресләре кимеде, бетмәде үк димәсәк, менә сез әле татарча бик матур сөйлисез. Менә бит ул ниләрне һәрбер дәрес
һәрбер мәктәптә 2 дәрес үткәрсәгез дә, ул балада татар теленә дә мәхәббәт уята, шул ук үзенең шәһәрен дә белә һәм тарихын да белә. Монда бит инде Мәгариф министрлыгы 3 куянны бер юлы тота дигән сүз. Менә шундый проектлар оештырырга ният юкмы? Бәлкем чыкканнардыр да. Мин булсам чыккан булыр идем. Сез бик дөрес уйлыйсыз. Чыннан да теге дәүләтнең инде ул теге акыллы җитәкчеләр булса, шул идеологиягә күбрәк игътибарлы бирергә тиешләр. Чөнки аннан файда күбрәк. Халыкта теге илгә карата, җиренә карата мәхәббәт артачак, ул китмәячәк инде. Бу бит инде менә күпләр яратмый торган патриотизм. Шул инде. Шул бит инде. Шул ук. Ул теге ул бит файдалы әйбер. Дәүләт өчен дә, халык үзе өчен дә инде. Үзен теге бәхетлерәк хис итер өчен. Теге ул теге күзне йомып, әллә нәрсә мин яратам дип әйтү түгел, именно аңлап, нәрсә өчен син туган җиреңне яратасың. Менә шуның өчен әби-байлар яшәгән, менә шундый матур тарихны узган, безнең җиребез матур. Син чит илдә чыгып карыйсың да, бездә әйбәт икән дип аңлыйсың. Димәк, чагыштыру, шуңа күрә ул хис бар, уяначак, артачак, киләчәктә уйлыйм, акыллы җитәкчеләр, җитәкчеләребез күбрәк игътибар итәчәк инде. Билгеле, моның өчен инде мәктәптә шул юнәлештәге тарих дәресләре дә кирәк инде, аннан экскурсияларда чыгарга кирәк, яшьләр белән төрле тарихи объектларны карау да кирәк. Акыллы мәктәп җитәкчеләре, теге класс җитәкчеләре, алар шул балаларын тырышалар, төрле җирләргә автобуслар яллатып алып барырга, әти-әниләр мәҗбүр итәләр, идегез кирәк дип балаларны. Һәм инде шул балада без бит шулай үстек, менә безне шулай Болгарга да алып баралар, Казанга да алып баралар, төрле шул җирләргә йөртеп балада шул туган җиренә мәхәббәтне теге салдылар инде. Менә без Совет чорында укыган балалар бит инде, име, теге Ленина, Кокушкина, Ульяновск, алар бит инде даими ел сайын алып баралар иде. Менә минем хәзер үземдә бит инде балалар үстергән кеше, менә мин бердә миңа мәктәптән чыккан кеше булмады, әллә Казанның шулшы тарихи урынына алып барыйк әле дип кафега баралар алар, пожалуйста. Ниндидер теге заманча ачылган күңел ачу ниләренә баралар. Әмма ләкин менә тарихи урыннар нишләптер читтә кала. Аны әйтәсең дә колак артыннан гына җибәрәләр, какое-то старье фәлән, это нашим детям не интересно. Менә шул әйбер күңелне әрнетә. Шуларны кызыктыра белә кирәк, шул укытучыдан күп тора инде монда. Теге шуңа күрә ул массовый әйбер түгел инде. Мин аны нәрсәгә әйтәм, монда укытучыны да минем гаеплесе килми. Мин монда беләсеңме, дәүләт программалары булырга тиештер дип саныйм. Ул юнәлеш кирәк инде. Аннан соң бер теге агымны шунда җибәрсәң, анда барсы да инде үзе җитәр. Ул бит инде балалар тәрбияләүдә дә ниндидер сәясәт булырга тиеш. Менә яшьләр сәясәте Татарстанда бик әйбәт дибез бит инде. Ниндидер балалар тәрбияләүдә дә сәясәт булырга тиеш бит инде. Монда дәүләтнең катнашы кирәк. Монда ничектер мәктәпкә дә һәм ничектер әти-әнигә дә кайтарып бетереп булмый. Моны өстән глобальныйрак уйларга кирәктер дим һәм бик яхшы проект булыр иде. Амин. Кирәк киләчәгебез шул бәйле тарихка. Тарихны белүдә үзебезнең мәдәниятебезне. Моннан беркем дә зыян күрми, моннан һәр 2 як, һәр 3 як отачак кына бит инде. Алла берсе. Акыллы фикер әйтеп утырыйк әле менә. Ул кемдә дә бер ишетер, файдалы як булыр аннан. Үзегез ишетсәгез, башкаларга да җиткерегез. Аңлашылганча инде тарихыбызны белү кирәк, үткәнебезне белү кирәк. Рәшит әфәнде, менә сез барбер ничектер яшьләр арасында ничектер популяр име. Менә Дәрвиш дигән спектакль шулай ук бит инде сезнең башлангычтан киткәндер дип беләм мин аны. Аллага шөкер, теге Нургали Хасанов турында китап язылды, тормыш юлы тәрҗемә ителде, аның теге үз әсәрләре дә шул этәргеч булды. Безнең районыбыздагы театр җитәкчесе Раил Садриевның инде бер мотор пьеса язарга, ул Дәрвиш дип атала, аны язды. Менә сез рухландырган бит иҗатчыларны, әйме? Аллага шөкер, ул шуның белән инде бик матур килеп чыкты ул аның, һәм Россия буенча аны күрсәтеп йөри, бик искитәрлек әсәр булды, Аллага шөкер. Бу ничектер менә сезнең эшчәнлек киңәя һәм төрле өлкәләргә, сәнгатькә дә барып җитте дигән сүз бит инде, әйме? Амин инде, файдага булсын. Сезне мактап утырыйм әле. Рәхмәт инде. Менә шундый яшьләр булуыбыз әлбәттә шатландыра. Менә ләкин мин теге бая биргән соравыма канәгатьләнерлек җавап алмадым. Кабат шуны бирәсем килә. Менә яшьләр дигәндә, яшьләрне кызыксындыру, менә теге тарихка гына түгел, гомумән менә бу галимлек эшенә яшьләрне кызыксындыру өлкәсендә нәрсәләрне үзгәртер идегез сез? Аспирантураларда укыганда стипендияларны арттыру ансын аңлыйбыз инде. Шул күбрәк теге финанс Төрки халыклар белән ниндидер теге проектлар эшләү, студент алыштыру, шуның ничә әйберләр юкмы, менә шундый файдасы булыр идеме шундый әйберләрнең?
Бу Менә хәзер бит инде Фаяз Хуҗиннарга алмаш кирәк. Алар бик олыгайды бит. Шундай акыллы, галим кешеләребез, искитәрлек күркәм шәхесләр. Алмаш кызганычка каршы әз теге яшьләр арасында тарихчылар әз. Миңа калса, безнең бәлкем сезгә шундый максат куярга да, менә сезгә үзегезнең укучыгызны булдырырга, ничектер менә шундый максатлар куеп эшләргә. Мәсәлән, театрларда бит инде ул әзрәк бара, менә шулай. Режиссер беренче әтисе була, аннары улы була дигәндәй. Мөршидә ханым, безнең илдә шундый гомергә булган бер ничек традиция бар инде. Кашан тишек барлыкка килә бер темада инде, бер сферада, мисал өчен укытучылар җитми анда мәктәптә калмады яшьләр. И дәүләт шул тишекне томалау өчен акча кертә башлый. И укытучылар да килеп чыга бөтенесе. Бу тарих өлкәсендә дә шулай булыр дип уйлыйм, чөнки бу олы яшьтәге абыйларыбыз, хөрмәтле галимнәребез китеп бара. И тарихны сөйләүче, илнең теге идеологиясын, үткәнен сөйләүче кешеләр калмагач, дәүләт инде аңа акчалар тутырып, янәдән аны соңга калмабызмы, менә буыннарчыл буры өзелеп китсен. Ансы бар инде, билгеле, ул югалтулар белән булачак инде. Аннан соң тагын үз хәленә, яхшы хәленә кайтачак дип уйлыйм инде. Билгеле, шуңа ул хәлгә җитмәстән инде әз генә булса тырышырга инде. Мин үз ягымнан тарихчы буларак максатым инде бөтен белгән гыйлемнәрне, алганнарны халыкка җиткезү инде. YouTube каналымда бар, Instagram, шул ВКонтактеда. Заманча техниканы кулланасыз сез әйме? Мөмкин кадәр шуны тырышам инде, сөйләп кая булам. Билгеле, вакыт кирәк инде, язасы да бар, төшерергә дә кирәк, ул бөтенесе. Уйлыйм, Алла бирсә. Блогер тарихчында сез безнең. Алла бирсә, шул юнәлештә теге команда булдырып, инде уже күбрәк масштабнарак эшләргә ниятем бар. Аллаһ Тәгалә ачса инде. Шу тарихыбызны, үткәнебезне пропагандалаучы, шундый дәүләткә дә файдалы, халыкка да файдалы шундый бер оешма булдырып, шуны инде халыкның файдасына, ил файдасына күбрәк эшләргә, файда китерергә ният бар. Шуңа инде дуа кылып торыгыз, Алла бирсә, бу юнәлештә эш барачак, уңышлы Алла бирсә. Сез үзегез менә дин әһелләре белән дә тыгыз элемтәдәме? Бу билгеле, теге мин үзем Диния нәзарәте сезгә заказга теге яздырмыймы, китаплар алып була? Булгалы, чөнки Чөнки бит инде Татарстан диния нәзарәте ул шулай ук йөз белән борылды. Хәзер бит инде борынгы галимнәребезне күтәрә, традицияларны күтәрә. Теге тәрҗемә итәргә кирәк, белгечләр бик күп кирәк. Бик дөрес. Шул мин үзем муфти ярдәмчесе булып эшләгән идем, аспирантура укыган чорда, аннан соң инде кандидатская диссертация яклагач буага кайткан идем, мәдрәсә директоры бер 5 елдан артык эшләдем инде. И шул чорда инде билгеле дин әһелләре белән, бөтен Татарстан дин әһелләрен беләм. Һәм шулар белән аралашып, теге эш алып бара туры килә кайвакыт. Тарихи эшләр эшләгәндә дә, язганда да. Шуңа күрә үземдә теге тарих һәм дин ике юнәлеш фәндә, шуңа инде дин нәзарәте белән бик актив хезмәттәшлек итәбез, муфти Камил хәзрәт белән дә. И шушы эшләрне инде ул бик теге яратып карый. Менә бүген көндә шул китап, минем китапларымны да бастыралар алар, шуңа күрә заказга да бар, шуңа күрә инде хозур белән эшлибез. Хозур белән эшлибез инде. Үзем дә документаль фильмнарны аларга теге бүләк итәм. Халык күрсен, файдалансын өчен. Менә күптән түгел Гарифулла Ишан дигән бер яхшы документаль фильм русча татарча ясаган идек, аны шул хозур нәшриятына бүләк иттек инде. Шуңа күрә халык тоже файдалансын. Геройларыбыз күп безнең, Аллаһка шөкер, теге сөйләргә генә кирәк, күрсәтергә генә кирәк инде. Аларны белергә кирәк, халыкка яңадан кабаттан чыгарырга кирәк, әйме? Безнең хөрмәтле дуслар, рәхәтләнеп сөйләшеп утырабыз, вакыт үткәнен дә сизмибез. Исегезгә төшерәм мин сезнең. Безнең бүген кунакта тарих фәннәре кандидаты Рәшит Амишев. Рәшит әфәнде ул буа егете булып чыкты. Шуңа күрә менә шулай буаның дини тормышын, дини тарихын бик яхшы белә. Һәм менә әйтеп киттегез әле, данлыклы буа мәдрәсәсендә сез 5 ел артык җитәкче булып та торгансыз икән, әйме? Менә шулай да теге мәдрәсәдән дә үзенең үз проблемалары бардыр дип беләм. Менә шуны да әйтегез әле, ул бит инде дөньяви түгел, анда укыту да башкачарактыр. Ничегрәк менә ул әйберләрне алып барасыз? Муллаларны, менә бит инде булачак муллаларны укытасыз дип беләм бит инде. Менә аларга нәрсә иң беренче чиратта бирергә тырышасыз? Чөнки халыкта бит инде әле дә бар, теге муллалар надан. Менә сез бит инде надан муллалар әзерләмисез. 2012 елдан 2017 елга кадәр шул буа мәдрәсәсен җитәкләргә насыйп булды. Шунда укыган идем кайчандыр, анысын җитәкче дә булып эшләгән идем.
Кемнәрне укытасыз сез анда? Анда бит инде балалар гына түгел, анда олы яшьтәге кешеләрдәдер дип беләм. Ул инде иң борынгы мәдрәсә Россиядә 1805 елда ачылган. Совет чорлардан ябылып торган, 96 елда шул бабай Дәүләтием Абделмалик бабай йөреп инде шуны янәдән ачтыртты. И шул тарих мәдрәсә ничектер күңелгә якын инде. Бүгенге көндә ул мәдрәсә уңышлы гына эшли. Анда инде көндезге, кичке һәм читтән торып уку бүлекләре бар, шулай балалар өчен аерым курслар бар. Анда инде төрле юнәлештә укыту бара инде. Балачактан алып, ул яшьтәгеләргә кадәр күбрәк шул башлангыч һәм урта дини белем бирелә. Һәм билгеле теге дингә баскан кеше, теге динне битен белергә кирәк, теге аны яхшылап тотыр өчен, аңлап тотыр өчен, теге файдасын күрер өчен һәм мәдрәсәләр бу рольне инде бик әйбәт үти. Анда инде систематизированный, файдалы, шундый теге төпле белем бирелә учебниклар аша. Менә сезнең мәдрәсәне тамамлаганнар, алар мәчетләргә үзләре кайтамы инде хәзрәт булып, ничегрәк алар? Әллә үзләре өчен генә алалармы? Күпчелеге үз өчен ала инде. Димәк, ул яшьтәгеләр, алар үзләренә, теге төрле яшьтәгеләр, балалар инде билгә тиен җибәрә, баласы теге тәртипле, иманлы булып үссен өчен, ул бит дин булыша, кешене теге бер төрле тәртиптә яшәргә, Аллаһ Тәгаләне танып, яратып яшәргә, күбрәк изгелекләр кылырга өйрәтә. Шуңа күрә инде балаларны шуңа максаттан Дугачы булыр дип өмет итә. Шуңа күрә шул максаттан җибәрәләр инде тиеннәре. Олырак теге осознанный кешеләрне алар килә инде теге үз өчен аңлап теге дин тотыр өчен, чөнки интернетта төрлечә дин турында язылган, теге телевидениедә бик әз сөйләнә. Шуңа күрә төпле белемне син алсаң, тук мәдрәсәдән алып була, я остазлардан. И шул максаттан киләләр инде. Яшьләр теге 9-ны бетергән, 11-ны бетергәннәр, алар инде киләләр шул киләчәктә бәлки имам булырмын дип, яки үз өчен укып инде күпмедер этап, аннан соң инде башка җирләрдә укып инде бәлки Риога киләмен дә алар. Гадәттә инде бу мәдрәсәсен бетерәләр, яшь кеше инде, яшь егет булса инде 3 ел укый, аннан соң килә Россия Ислам университетына. Анда инде уже тагын дәвам итә инде, ул уже чын теге белгеч булып чыга инде, теге югары белемле дини белгеч булып. Янарсың инде бу мөмкинлеге булса инде Болгар академиясына китә, Ислам академиясына, анда инде уже гомумән галим булып чыга, гыйльми дәрәҗәдә теге динне төпле белгән профессиональ шундый шәхес булып чыга инде. Теләсә нинди сорауга җавап бирерлек. Бәлки һәм шундый юл инде бу. Билгеле, буны теге массовый юл түгел инде бу, теге күңелендә шундый иманы булган. Шушы юнәлештән үсеп теге бер шундый тагын да күбрәк идеолог, дини бер күркәм шәхес, имам булырга теләгән кешеләр өчен бу бик зур форсат юл. Татарстанда бу мөхит бар, мөмкинлек бар, Аллаһ шөкер, башка төбәкләрдән аерма буларак Россиянең. И шуңа да инде билгеле ул мәдрәсә, менә мин үзем дә укыган чорда теге мәктәп бетердем, әти-әниләр мәдрәсәгә җибәрде, чтоб теге Казанга китә бу егет, без аны артыннан йөри алмыйбыз, бу теге төпле дини белеме белән Аллаһны яратып инде күбрәк тәртиплерәк йөрер, яхшырак егетләр белән эчмәс, тартмас дип, шуңа күрә җибәрделәр. Ну, билгеле инде яшьтән теге диндә дә булгач, и шуннан инде менә башка егетләргә дә бу как бы әти-әниләргә дә мисал инде. Шулай балаңны җибәрсәң, күпмедер дини белем алып чыкса да, ул аннан соң инде үз тормышы белән яшәгәндә бәлки хаталар да кылыр, но ул төзәлер, туры юлга басыр. Менә бу алган гыйлеме, шушы иман ырлыклары анарда теге үсәр. Һәм ул тагын да теге файдалырак булыр. Ул бит инде имам булып эшләү, теге бүгенге көндә ул андый профессия бар, әмма ләкин ул теге акчалы профессия түгел. Дәүләт тарафыннан да теге бирелми. Шуңа күрә инде халык хисабына яшиләр алар. Билгеле, әгәр син мәхәллә хисабына көчле специалист булсаң, үз өстендә профессионал булсаң, сине әлбәттә халык яратып карый, и син теге хәерче булмыйсың беркайчан да, ачып калган мулла юк. Шуңа күрә инде билгеле бәлеш ашарга булса да чакыралар. Билгеле инде шуңа кеше инде 1-2 елын теге мәктәптән соң или мәктәп белән параллельно шул укып, аннан соң бүтән специалистка китсә дә, ул аңа укыганнары булышачак тормышында. Менә без бая сөйләшеп киттек бит әле нәсел шәҗәрәсе дип. Менә ничәне ясадыгыз, исәпләп барасызмы, ничек? Так, унлап була инде. Катлаулы бит инде ул. Катлаулы инде, бик. Теге мин үзем генә эшләмим, минем команда да бар инде, алар белән бергә без карыйбыз, чөнки элгәре битеп булмый барсына да команда кирәк. Шуңа күрә менә бер шәҗәрәне ясап чыгыр өчен белгечкә, сезнең кебек белгечкә күпме вакыт кирәк? Ул ярты ел кирәк инде кимендә. Мөмкин тизрәк тә эшләргә инде, башка теге эшләрне калдырып шуның белән генә утырсаң. Шул параллель эшләр. Күбрәк менә кемнәр мөрәҗәгать итә сезгә?
Шул хәлле тормышның теге мәгънәсен аңлый төшкән кешеләр мөрәҗәгать итә инде. Чөнки ул теге чыгымлы Аның чыгымы да роскош дип әйтик. алын кадәр билгеле шәҗәрә ясау алай кыйммәте түгел инде, ул кайдыр 40 меңнәр тирәсе, теге шәҗәрә генә ясау бер буынны. Ә инде китап язу ул бераз кыйммәтлерәк эш, чөнки анда инде кимдә 200-300 мең акчаң китәчәк, но зато синең үзең турында, нәселең турында китап булачак. Ул инде анарсың уже югалмый ул. Теге библиотекаларга бирәсең, ул теге Матди байлык дип санала. Шуңа интеллектуаль зур хезмәт ул. Аны утырырга бик озак кирәк, бик күп интервьюлар алырга, бик күп сезнең теге материалларны җыярга, сканировать итәргә, ясарга, язарга, ул бик вак эш инде. Ну, нәтиҗәсе бик сөенерлек, Әле теге шатланырлык. метрика кенәгәләрен укыганда бит инде төрле муллаларның төрлечә язу, кулдан язылганнарын бит әле аны ой мин шул эшләгән кеше белән үзем дә яшим, шуңа күрә беләм. Сезнең ирегез Илдар Кыямов Әйе. бик искитәрлек шәхес, үзеннән теге тарихны яратып, шушы китаплар, уже ничә китап чыгарды инде ул яза. Сугыштан килгән хатлар, гарәп иске татар имләсендә язылган, менә шуларны өйрәнәләр. Ул бит инде әле сугыш бит, Бөек Ватан сугышы кайчан гына булган. Без укый алмыйбыз ул хатларны. Туганнары укый алмый, менә бабалары язган хатларны туганнары укый алмый. Менә шуларны тәрҗемә итеп утыра. Менә шуңа күрә дә әйтәм, без тарихны бик белмибез, үзебезнең тарихны. Менә үзеңнең бабаң сугыштан язган хатны укый алманды. Менә бу нәрсәндә бу. Ничек тарих тиз онытыла икән, вакыт онытыра бөтенләй берне. Әле бит әле 45-нче ел. Монда гына әле. Монда гына бит инде. Монда сез 16-нчы гасырларга керәбез дисез. Мөмкин шуң кадәр теге казанырга. Субханалла, шуңа күрә менә мин тарихчыларга баш иям. Һәм менә шундый тарих белән кызыксына торган яшь егетләребез булганга бик каты шатланам. Шундый интеллектуал гына сөйләшү булды, миңа үземә бик күңелле булды. Һәм менә Мөршид апа шул сорауны сөйләмәде, шул иң мөһиме шул иде дигән фикерләрегез калмадымы? Безнең вакыт чыгып бара, әйтеп өлгерәсез әле. Мөхтәрәм караучылар, бик шат сезнең каршыда чыгыш ясауга, сөйләгәннәрем бәлки файдалы булгандыр сезнең өчен дә. Шул матур бәхетле яшәр өчен билгеле үткәнебезне белү кирәк, ныграк басып киләчәккә атлар өчен. Шуңа күрә бу эштә хәлдән килгән эшлик, бәхетле булыйк. Амин диясе генә кала. Хөрмәтле дуслар, бүгенгә тапшыруыбыз тамам. Исегезгә төшерәм, бүген бездә кунакта тарих фәннәре кандидаты, тарихчы, шәҗәрәләр ясаучы, менә кемдер тели икән, мөрәҗәгать итә, аның бөтен социаль шәртләрдә сез утырасыз, әйме? Рәшит әфәнде Амишев булды. Рәшит әфәнде, сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт чакыруы өчен. Исән сау булыгыз.